Татарстан дәүләт телерадиокомпаниясе, Татарстан мөселманнарының диния нәзарәте «Вагаз» телевизион ачык конкурсын игълан итә. Гаризалар 2023 елның 1 октябренә кадәр видео язма рәвешендә кабул ителә. Тулырак мәгълүмат TRT-сызыкча-tv.ру сайтында. Әссәламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху, хөрмәтле дин кардәшләр. Вагаз телевизион ачык конкурсын дәвам итәбез. Рамазан ае башлану уңайыннан бүгенге вагазыбыз Коръән китабы ингән изге айга багышлана. Аны Рамазан мәчете имам хатибы Солтан хәзрәт Мурадимов сөйли. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Кыямәт көнне бөтен кешеләр үкенү хәлендә булырлар. Изгелектә булганнары да, гынахта хатада булганнары да. Изгелектә булганнары да, я Раббым, безне янәдән дөньяга җибәрсән идең, һәм шунда без тагын да күбрәк изгелекләр, эшләр идек дип Аллаһ Тәгаләдән сорарлар. Гынахта булганнары, я Раббым, безне дөньяга җибәрсән идең, һәм дөнья вакытында эшләнгән гынахлардан арыныр идек, һәм күбрәк изгелекләр эшләр идек дип Аллаһ Тәгаләгә ялварырлар. Әмма дә ләкин Аллаһ Тәгалә икенче мөмкинчелек бирмәс. Бүгенге көндә безгә, һәрберебезгә шушы икенче мөмкинчелек, форсат бирелде. Ул да инде Рамазан ае дип атала. Рамазан ае ул һәрбер изгелекне Аллаһ Тәгалә алдында тагын да дәрәҗәләрәк кыла торган ай. Ягъни изгелекләребезне күбәйтә торган ай. Хәтта Рамазан аенда бик күркәм бер кичә бар, ул безнең Кадер кичәсе дип атала. Пәйгамбәрбез алейһиссалату вассаламга ингән Коръәндә Аллаһ Тәгалә үзе әйтә: "Хайрун мин алфи шаһр". Шушы Кадер кичәсе 1000 айдан да хәерлерәк. Ай. 1000 айдан да хәерлерәк кичә дип әйтә. Хаминда бигрәк тә шушы Рамазан аенның ахырында Пәйгамбәрбез алейһиссалату вассалам әйтә: һәрбер гамәл өчен Аллаһ Тәгалә алдында әҗере, савабы бар. Һәм ураза тотучылар өчен Аллаһ Тәгалә сансыз саваплар, әҗерләр иңдерер, җибәрер һәм Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтендә ул бәндәләрне булдырыр дип килә. Шуңа күрә инде Аллаһ Тәгалә һәрберебезгә, баршабызга да шушы улуг форсат белән файдаланырга насыйп әйләсен. Бигрәк тә Пәйгамбәрбез башка бер хәдисендә әйтә, Аллаһ Тәгаләнең сөекле Расулы безгә насихат бирә: "Ман сама Рамадан иманан ва ихтисабан, гуфира лаху ма тaqaddama мин занбихи". Кемдә кем ураза айын, Рамазан айын изгелекләр, игелекләр белән мул кылган булса, Аллаһ Тәгалә аның бөтен гынахларын кичереп, гафу итер, Аллаһ Тәгалә алдына чиста, саф, ару, бәхетле килеш кайтыр дип килә. Рамазан айының улы рәхмәтләре бар. Һәм Имам Әл-Газали әйтә, ураза тотуның эш рәвеше һәм эш дәрәҗәсе бар дип әйтер идек. Беренчесе ул гади ураза, ягъни ашамыйча, эчмичә һәм көндезен якынлык кылмыйча тоту ураза форсаты яки рәвеше дип әйтер идем. Икенчесе ул да инде шул ук ашамыйча, эчмичә һәм якынлык кылмыйча. Әмма дә ләкин шулай ук шул вакытта телебез белән, күзебез белән, колагыбыз белән һәм башка агъзалар белән без ураза тотабыз. Ягъни без күз белән нашарлыкка карамабыз, авыз белән башкаларга зыян китермәбез, колак белән гайбәт сүзләрен тыңламабыз дип үзебезгә вәгъдә бирәбез һәм инде шунарга ирешергә омтылабыз. Бу икенче рәвеш. Һәм өченче бигрәк тә саумул хас дип атала. Аллаһ Тәгалә алдында ашамыйча, эчмичә һәм якынлык кылмыйча, агъзалар белән тотып һәм шулай күңел белән Аллаһ Тәгалә тарафыннан килгән һәрбер дәрескә, һәрбер кешегә, безне өйрәтә торган кешегә без рәхмәтле булып ураза тоту рәвешен
булырга тиешбез. Шушы өлештә, шушы дәрәҗәдә булсак, ул вакытта Аллаһ алдында ул безнең уразаларыбыз бик саваплы һәм әҗерле булыр. Безне тән ягындан да пакландырыр, һәм күңел ягындан да, Алла белсә, чиста, ару, саф кылыр иншаллах. Аллаһ Таала уразаларыбызны кабул итсен, изгелектә булырга насыйп әйләсен. Изгелекләребез белән адым-адым Аллаһ Таала рәхмәтенә ирешкән, һәм инде тоткан уразаларыбызның да, кылган гамәл гыйбадәтләребезнең дә нәтиҗәләрен күргәндә куанып, шатланып, сөенеп, Аллаһ Таала алдында бәхетле килеш кыямәт көнне җәннәткә райян капкаларыннан көрүші кешеләр төркеменә булырга насыйп итсен. Бигрәк тә Пәйгамбәрбез алейһиссалату вассалам әйтә, ураза тотучының ике шатлыгы бар. Беренчесе ул авыз ачканда, көне буе ашалмаган ризыкның, эчмәгән суның тәмен татып, шатланып, сөенеп авыз ачу вакыты. Икенче шатлыгы ул исә кыямәт көнне бу дөнья вакытында утыртылган изгелек орлыкларның нәтиҗәләрен, җимешләрен татыганда куану халәте, сөенү халәте. Шушы җимешләрен күреп, эй Аллаһка шөкер, изгелектә булдык, гынахлардан арындык дип сөенгән вакытлары. Аллаһ Таала һәрберебезгә дә шушы сөенү халәтләрен татырга насыйп әйләсен, һәрберебезгә дә. Аллаһ Тааланың рәхмәтендә булык, шушы улы форсат белән файдаланык. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһу. Вәгазьләрне 15 яше тулган һәркем видео язма рәвешендә җибәрә ала. Электрон адресыбыз tv.vagaz.yandex.ru. Бүгенгә барыгызга да саулык, сәламәтлек теләп саубуллашам. Тоткан уразаларыгыз кабул булсын. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһу.